Әнкәң теле бәхет теле диеп, еш арканнан сөйдененәйем. Балачакта мәгънә тирәнлеген аңлап бетмәгәнмен, мөгаен. Юкка мине милләт телен халык, ана теле диеп күтәрә. Чөнки ана бишек җыры белән бәхет сала бала күңеленә. Хәзер аңлыйм, нигә миңа нәнәм бәхет теле диеп аңлаткан. Күңелемә сеңеп моңлы җырдай, рухым кеше булып уйылган. Татар теле бәхет теле бит ул. Ана телен һич тә онытмам. Мин үзем дә хәзер оныкларга бәхет теле диеп аңлатам. И туган тел, и матур.